Наше учебное заведение ведет свою историю с 1930 года. За неполные 85 лет своей истории выпустила для системы образования Республики и России порядка 15 тысяч высококвалифицированных специалистов. Мы осуществляем подготовку учителей начальных классов, воспитателей детского сада, учителей физкультуры и учителей музыки. В дальнейших наших планах развития учебного заведения, внедрение дополнительных профессий, в том числе, я знаю, что здесь присутствует представитель туристического бизнеса, в том числе и специальности туризм. Кстати, вот Москва очень всегда, когда к нам приезжает, Люба музей деп атала, аның авторлары бізді ұзақ жылдар ішлеп кеткен Салиғата Дычхан Рәмзия апайының хатындалар, шушы китапны алар тізгенлер, алар бізді оқыттылар, алар оқыту белән қалмадылар, алар менә шушы иҗади эшләделәр, аларның алибаларына түгел, алибадан башка 43-тән артык аларның хезмәтләре бар. Менә төп залда безнең инде шушы Алюбаның эштәлеге 1964 елда язылган, 65 елдан бирле Алюба китабы бүген парт исләрендә, татар классларында бүгенге көндә хәтле ул саклана, аның буенча укыйлар. Яңа Алюба хәзер бездә бар альтернатив, но бар бер әле мәктәпләрдә шушы Алюба буенча укыйлар. Менә ул бик 65 елдан бирле уксалар да, ул аны 43 тапкыр яңадан бастырылып чыга, үзгәртә, яңарта, рәсемләрен, сурәтләрен үзгәртә, эштәлеген үзгәртә, сүзләрен үзгәртеп, шулай итеп, шуңа күрә бу Алюба озак яши дип әйтәбез без. Бу музейда 360-тан артык Алюба бар, 57 телдә ул безнең диалектлары белән без аны 62 телдә дип әйтәбез инде. Менә бу залда безнең беренче татар китапларының килеп чыгу тарихы бирелә. Беренче татар китаплары татар халкы элек-электән инде гарәпчә укыган, гарәпчә сөйләгән, әмма 19-нчы гасырда татар мәгърифәтчеләре татар халкы үзенең алюбасын, үзенең графикасын булдырырга кирәк дип беләләр. Нәрсәгә килгәннән соң эшеннән кунаклар яңадан сезгә үзләренә кайтып җибәрәләр. Җибәрәләр. Менә Финляндия җибәрде, Башкирия җибәрде, Кытай җибәрде, Япония, менә шундый китаплар бездә. Италия, Испания да бар бездә.